Махсус хәрби операция биләмәһендә хезмәт иткән Башкортстан подразделениеларына тәүсиратта пилотһыз системалар кирәк дип белдерде Ради Хабиров сираттагы гуманитар ярдәмдә датканда. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йылышы Курултайның рәис урынбасары Салават Хөсәйнов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Салават Сахиевич, бына 26-нчы ел без инде байтак кына гуманитар ярдәм әзерләйбез һәм ул системага һалынган, яйга һалынган дип белдерәбез. Баштан башлап итләйек әле. Нинди этаптарда гуманитар ярдәм әзерләүдә һез билдәләп китерһегез? Һәрбер елны үзенең генә хас булган мәсьәләләр килеп туып тора бит инде. Беренче вакытларда бик күп техника кирәк булды бит инде. Кием салым кирәк булды, шул ук максатлар кирәк булдылар. Көнкүреш хезмәт итү мәсьәләләрен карадык бит инде. Һәр елда үзгәрешләр булып торды. Егетләрдән килгән нәрсә турында сүз барды, нинди әйберләр турында мохтаҗлыклары булды. Шулардан чыгып эш иттек бит инде. Бүген шул ук техника кирәк, шул ук маскалар кирәк, шул ук прицеллар, тепловизорлар кирәк. Иң мөһиме бүгенге көндә безнең шушы БПЛА системалары кирәк дип әйтергә кирәк бит инде. Аның турында да бик зур эш алып барыла. Беренче көннән үк башланган иде. Бүген күләмнәре дә артып бара. Ул мәсьәләне үзенең корамалы турында гына алып барга түгел, әйтергә кирәк, аның белән эш итәргә кирәк бит. Аның белән эш итә белгән егетләрне, аларның үзләренең белемнәрен камилләштерү турында да сүз алып барырга кирәк. 176 гуманитар конвой җибәрелде бит инде безнең республикадан. Шулай ук бөтен муниципаль берәмлекләр, хәрби хезмәт, хәрби сугышта булган егетләребез барысы да ярдәм итәргә тырышалар. Атнасына берничә олау безнең егетләребезгә ярдәм белән юлга чыгып тора бит инде. Райондар үзләре лә, ирекмәннәр үзләре лә аерым. Барысы да йөреп торалар. Сез әйтеп киткәнчә, безнең көндәлек аңлаган, белеп эшләгән эшкә әверелеп бара инде ул. Әверелде дә дип әйтергә кирәк. Безнең республика башлыгы Ради Хабиров әйтеп киткәнчә, бүген безгә тагы да безнең егетләребезгә нинди корамаллар турында мохтаҗлыклары бар. Иң беренче, иң күнүзәк мәсьәлә булып торачак. Аның буенча эшләр алып барыла. Аларга ярдәм җибәрелеп тора, аның күләмнәре дә артып тора. Шуның өчен ул эшне тагын да уңышлар итеп башкарырга гына кирәк инде. Бына пилотһыз системалар улар бүген төп һугыш коралына әйләнде дип әйтә алабызмы? Бәлки ул көндәлектә лә безгә бик юк, әйтергә кирәк, иң мөһим сугыш коралы да булып тора, калганнарын да читкә куярга ярамый. Сугыш бик төрле тармаклы, бик авыр көндәлек канкыеш эш бит инде. Шуның өчен калган мәсьәләләрне дә читкә куярга ярамый. Бик тиз үзгәрә сугыш аланында кирәк җиһазлар да, сугыш кораллары да. Шуның өчен иң мөһиме булып тора, аларның бүген нәрсәдә мохтаҗлыклары бар, шуның турында эш итәргә. Бүген нинди мохтаҗлык бар, ул каралырга тиеш, иң кыска вакытта табып, аларга җибәрергә тиеш. Шуның турында сүз алып барырга кирәк. Безнең республикабызда ул эш бик тәртипле, акыллы, матур итеп башкарылып килә. Барсын да эшләп бетереп булмый. Ансын да әйтергә кирәк, егетләребез безнең аңлап торалар. Әйтергә кирәк, бик зур рәхмәт безнең халкыбызга. Үзләренең көндәлек, үзләренең иң зур бурычлары итеп карап, барысы да ярдәм итәргә тырышалар. Бына ошо пилоттық системаларга килгәндә, улар бүген һугышта гына түгел, хәрби операция биләмәһендә генә түгел, көндәлектә үзебездә республикала кирәк. Көндәлектә лә кулланабыз, шулай бит. Көндәлек тормышыбызда да, ул хуҗалыгында да кулланыла бит инде, башка җирләрдә дә. Мин моны әйтеп киткәнчә, безнең алар белән эшли белүче безнең егетләребез, кызларыбыз булырга тиеш. Уку мәсьәләләрендә, укыту мәсьәләләрендә дә алар каралырга тиеш. Бүген класслар бар бит инде. Безнең моны техник яктан бик әзерле булган егетләр, алар тагы кызлар, аларның күләме дә артырга тиеш. Көндәлек безнең нинди сораулар алдыбызда тора, аларны уңышлы итеп башкарып чыгар өчен безнең акыллы, уңган, бик зур белемле кешеләребез дә булырга тиеш. Корамаллар булырга алар, эшләргә кеше кирәк бит. Шуның өчен безнең республикабызда каралган бит инде уку мәсьәләләрендә дә шулай ук профессионалитет дибез бит инде, югары уку белеме үзәкләрендә дә, барысында да класслар да бар.
укыту кешеләре бар, укыту системалары да бар. Шулар белән, барысы белән мына зур бер көндәлек, зур төрле тармаклы эш алып барыла. Салават Сахевич, бына әлеге вакытта республикала 50-нән ашу төр социаль ярдәм саралары каралган. Улар хәрби операцияларда катнашкан яугирларга, ветерандарга һәм аларның гаилә әгъзаларына күрһәтелә. Бүгенге көндә депутаттар ниндәйдер закон проекттары тагы караймы, әллә булганын контрольдә тоту һәм камиллаштыру өстендә эшләйме? Контрольда тотабыз, кәмиләштер турында да эшләр алып барабыз. Мына 25 көнне безнең битендә утырыш була. Анда да бер-ике мәсьәләне карап китәчәкбез, көндәлек эш алып барабыз. Без егетләребез белән, аларның командирлары белән элемтәдәбез, сугыштан җәрәхәтләнепме, үзләренең бурычларын үтәп кайткан егетләр белән дә гел очрашып торабыз. Аларның мохтаҗлыкларын белеп торабыз. Алардан инициатива килергә тиеш, кайда без әле эшләп бетермәгәнбез. Нинди безгә норматив документлар кабул итәргә кирәк булачагын, кайсы законнарга үзгәрешләр кертергә, яңа законнар кабул итәргә, аның турында без алар белән бергәләп эш алып барабыз. Без дә алар белән бергә өйрәнәбез, аларның мохтаҗлыкларын белеп, нинди юнәлештә без барырга тиешлекне, алар белән инде гел киңәшләшеп, сөйләшеп кенә эшләрне алып барабыз бүгенге көндә. Әйтеп китәргә кирәк, бик күп безнең законнарыбызга, норматив актларыбызга кайсы юнәлештә барырга үзләре кертә безнең хөкүмәттә, республика башлыгы да. Без беренче көннән үк ул эшне бик әүзем генә алып бардык. Киләчәктә дә шулай уңышлы да эшләрбез дип уйлыйм. Ягъни әлеге вакытта контрольдә, камиллаштыру да барыла, бергә алып барыла, һәм бу яһәттән яугирларның үзләренең дә фикерләрен исәпкә алаһыгыз димәк. Аларның фикерләре иң беренче, иң мөһиме булып тора. Алар гына беләләр, кайсы якка ничек булырга тиеш, кайда эшләнеп бетмәгән эшләр бар, кайсыларын дөрес тә кабул итмәгәнбездер, аларны камилләштерергә кирәк. Шуның өчен көндәлек әңгәмә булырга тиеш, аңлау булырга тиеш. Аларның килеп үзләренә мөрәҗәгать итәргә мөмкинлекләре булырга тиеш. Ансында карыйбыз бит инде һәрбер муниципаль берәмлектә дә аларның килеп үзләренең мохтаҗлыкларын белә торган урыннары бар, үзләренең сорауларын бирә торган урыннар бар. Менә шуларны тагын да камилләштерергә кирәк, аларга үзләренә барып җитәргә кирәк, көтеп кенә генә торырга түгел инде, үзләре килеп мөрәҗәгать иткәннәрен. Үзләренә барып, үзебезгә сорарга кирәк. Без бит сүз алып барабыз, безнең егетләребез генә турында гына түгел, аларның гаиләләре, якыннары, балалары турында да, аларга мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, хастаханәләргә бару мәсьәләләрен, көндәлек тормыш бик төрле яклап көндә сораулар берип тора бит инде. Менә шул сорауларга аларга ничек тә җиңелрәк итеп башкарып чыгарга ярдәм итәргә тиешлебез. Бuna таңла бер тапкыр хәзергә алайык, 50-нән ашу ярдәм төр сараһы бар безнең республикала. Һез башка төбәк парламентлары, закондар чыгарусы органнар менән бәйләнештәһегез һәм бuna сагыштырып әйтә алаһыгызмы? Шундай зур ярдәм саралары күрһәтелгән төбәктәр тагыла бармы? Барлар, без алдынгылар рәтендәбез. Аның белән бик без иң алдан бара дип әйтергә кирәкми. Тагы да күбрәк шын барлыкта ярдәм итерлек закон һәм норматив актлар турында сүз алып закондар кирәк. Эшли торган, акчалары булган торган, ярдәм итә торган, аларга зур итеп кирәк ярдәм күрсәтә торган законнар турында сүз алып барырга кирәк. Мәсәлән, һәр яңрак кына Йошкар-Ола калаһында закондар чыгаручлар совет утырышында катнашып кайттыгыз. Ондагы ниндәй тәҗрибәләр һезнең өчен кызыклы булды һәм ниндәй яһәттән Башкортстанның тәҗрибәһе башкаларга үлге булырдай? Аларның без үзәкләрендә булдык, егетләргә ярдәм итә торган бик әүзем әйбәт эшләп киләләр. Бездәге тиешле шәдип чагыштырмаша әйткәндә дә бик уңышлы эшлиләр. Без алар белән сөйләшкәндә, алар әйттеләр, бездә булганнар, бездә үткәрелгән спорт чараларында да катнашканнар. Безнең республикасы турында бик матур һәм уйдалар алар. Тагын килергә ризалар. Безнең кабул иткән законнар белән дә бик кызыксындылар. Үзләре дә шул юнәлештә эшне алып барырга тырышабыз дип әйтеп калдылар инде. Хезмәттәшлек дәвам итә, димәк. Хезмәттәшлек дәвам итә. Бер үк төрле сораулар бит инде. Күпчелек мәсьәләләрдә кемдер алданак бара, кемдер алданак карый алган, кемдернең көче күбрәк, кемнекедер әзрәк. Шуның өчен һәр кеше, һәр үзенең субъектына карашлы, нинди законнар кабул итеп, ничек итеп уңышлы башкару, шуның турында сүз алып бардык инде. Шулай итеп, Салават Сахевич, әлеге вакытта егетләргә сираттагы гуманитар ярдәм әзерләнә. Ничек ярдәм итә алабыз?
Әйтеп киткәнчә инде үзләреннән, егетләребездән, командирларыннан килгән, үзләренең безгә әйткән нинди мохтаҗлыклары бар. Шулар буенча эшләр алып барабыз. Бүген гуманитар ярдәм җыелып килә. Әйткәнчә, көндәлек эш кебек карыйбыз барысына да. Күңел ялкынын сүндермичә инде. Көндәлек эш итеп, аны менә шушындай гына башкарырга дип алып барырга түгел. Беренче көннән алып җиңү яулаганча хәтле bütün көчне биреп, һәр кеше үзенең шәхси бурычы итеп, мотор итеп, егетләребезгә ярдәм итеп, алар җәрәхәтсез, исән-сау җиңүләр яулап кайтыр дип эшне дәвам итәбез. Зур рәхмәт. Һеҙгә имен сәфәрҙәр теләйбеҙ. Инде егеттәребеҙ иҫән-һау әйләнеп ҡайтһын дигән теләктәбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Салауат Хөсәйенов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.